Түләүләрнең суммаһын арттырырга, һалымнарны кәметергә Россия президенты үзенең сыгышында гаилә яңа милли проектын игълан итте. Бу яңа милли проекттан нимә көтәргә? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Дәүләт Думаһы депутаты Рима Амирова кызы Рима Уташева. Һаумыгыз. Саумысыз. Рима Амировна, бына президент үзенең сыгышында гаилә яңа милли проектын игълан итте. Быгаса эшләп килгән демография милли проектыннан ул ничек аерыла? Президент үзенең посланиесендә 5 зур проект бирде. Менә иң беренчесе гаилә, аннан долголетие, аннан балалар. Менә алар бөтенесе бергә демография керә. Ул бүлде бер демографияны эшкә. Чөнки кайберләре демографияны белмиләр дә, күп аңламыйлар иде. Ул демография теге как география кебек. Гаилә бүгенге көндә, тем более без беләбез, чит илләрдә хәзер родитель 1, родитель 2, белмибез инде алар. Гаиләнең нимә икәнен аңламыйлар. Алар гаиләне бетерергә тырышалар. Безнең өчен гаилә әти, әни, дәвәни, балалар, малайлар, кызлар, малайлар белән кызлар, алар ано түгел, он и она. Ягъни бу конституция мен хәзер ныгытылды гаиләнең статусы. Әни белән әти безнең конституция буенча гаилә ул защищается, саклана конституция белән. Шуның өчен үзенең чыгышында Пасайда президент шул хәтле күп итеп әйтте, күп балалы гаиләләргә. Безгә менә ул курыкмыйча, мин даже шок каттым. Башта нинди әйтте, безнең кызганычка каршы күп балалы гаиләләр кайберләре бедныйлар теге ярлылык сигендә. Ул бер кашандан дитүр әйткән юк бит, менә ул курыкмыйча әйтте. Һәм ул әйтте, ничек бетерергә менә бу шундый шул бедностьны. Кәмселекте. Һәм эш буенча да яңа профессиялар, төрле уку буенча да балаларга. Шуның өчен без гаиләгә бүген иң мөһим обращение без. Мин һәр вакыт акушер-гинеколог буларак ничек инде балаларны кирәк табырга, яшь гаиләләр булырга тиеш. Без бит 18 яшькә җиткәч разрешаем ди без балаларга өйләнергә, бала табырга. Хәзер күчерәләр 25, 30, 40-ка хәтле көтеп утыралар. Кайчан башта өйләнәләр, йортсалар, 5-6 машина алалар да, аннан карыйсың бала юк. Ни өчен эшләгәннәр? Шуның өчен без менә диспансеризация әйтәбез, репродуктивное здоровье. Кайберләре мәсәлән, нәрсә ул репродуктивное здоровье? Һәм президент үзенең сыгышында үсмерләрнең ошо репродуктив һаулыгы турында сыгышында белдереп үтте. Минем карамакка ул ил итәкчесе беренче тапкыр үсмерләрнең репродуктив сәламәтлеге турында һүз күтәрде. Чөнки президент кабинет әйтәләр, ул да белә ни өчен бала тапмыйлар, ни өчен чирлиләр, бесплодие. Менә яшь кенә балалар, яшь кенә кызлар өйләнәләр бесплодие. Каян ул чыккан? Ни өчен аны без күрмәгәнбез? Бу димәк үсмерлеккә бәйле, үсмерлек усырына бәйле. Табак, алкоголь, наркотики. Аннан без әйтәбез, башта ранние половые отношения. Ул тоже бик дөрес түгел. Беренче беременность кайберләре ясыйлар, аборт белән битерәләр. Ул бит уже күпме әйтәйдек. После аборта бик сомнительно булырга икенче беременность. Булмаска да мөмкин. Анда күпме хоть даруласаң да булмый ул битерә. Выскабливание, юк инде. Хатын-кызның сәламәтлеген бетерә шулай. Шуның өчен репродуктивный тазалыкка Владимир Путин бик нык итеп әйтте. Женские консультации, перинатальный центр матур булырга тиеш. Аларны кирәк, чтобы удобно кешеләргә, яшь кызларга, хатыннарга матур булырга тиеш, көтеп алырга торган шундый поликлиникалар. Бу поликлиникалар матур булыр да ул, әмма кая вакытта халыктың бына яшәгән ереннән күпкә алыс булуы мөмкин. Шуның өчен ремонт эшләрен үткәрү, бу шулай ук төп бурычларның бере гаиләгә ярдәм иткән. Бөтенесе дә гаиләгә ярдәм итә. Ничек ярдәм итәсең? Менә әйтте президент, регионнарга без аларның долги списываем. Һәр регион ничә миллион, миллиард долги.
алар барсы да социальный проектларга карашаклар. Менә безнең Башкортстанда да без әйттек, менә уйлыйм инде Раиф обязательно планда күрсәтәчәк. Ниндидер кирәк фапны ясарга, кайсына кирәк ремонт ясарга, юллар, консультация, кадры. Бит буларга мөмкин больницада бар, матур фап та бар. Эшләргә кеше юк. Аларны кирәк тоже укытырга, балаларны кирәк җәлеп итәргә, үзеңнең калырга тиеш авылыңда, районыңда, регионда безнең укырга бар вузлар, төрле була профессия. Врач та булырга була, летчик та буласың, инженер да булырга. Безнең республикада шундый матур вузлар. Шуның өчен әллә кая кирәкми китәргә. Һәм иң беренче менә әйтләр бит, где родился, там пригодился. Менә мин 3 ел тора Мәскәүдә, мин барыбер иң шатлыклы минутлар аэропорттан менә Уфага кайтырга. Барыбер үзебезнең республика, үзебезнең наш җир, һәр кешегә дә мин кадерле булырга тиеш. Менә безгә гаилә, әти-әни үзләренең балаларын шулай кирәк тәрбияләргә. Безнең Уфада, республикада, регионда, районнарда лучше юк, иң матуры шунда. Әйткәндә, бына гаилә милли проекты ул кайгы ведомствога хәзер йөкмәтеләр. Һәрбер ведомствога кагылышлы ниндидер милли проекттар багаса булды 24нче елга тиклем. Бу минемчә межведомственный. Иң беренче, конечно, Министерство труда булыр. Ләкин минемчә иң Министерство здравоохранения, Министерство просвещения, Минтруда, спорт. Ну, бар бөтен министрлыкларда. Гаиләгә. Төзелеш министрлыгын ала. Укытырга кирәк балаларны. Пенсионный көтөрүләр кирәк, аларга эти преференции, пособиялар. Балаларга кирәк, киенергә, азык кирәк, ашатырга кирәк, юл кирәк, машина кирәк, велосипед кирәк. Бөтен промышленность эшләргә кирәк гаиләләргә. Үзебезнең республикада бар фабрикалар, бар заводлар, специалистлар бар. Гаиләне карарга бөтенесе безнең бөтен условия бар республикада. Кирәкми әллә кая барырга, теге шук эш белән кодак эзләргә. Үзебезнең республикада ашлыклы сельхозпродукция тоже безнең бик матур, тәмне, барсы да бар. Кием тегәргә тоже бар. Ну, может быть, ткань аларга гына, но безнең регион рядом, аларга үзебездә тегәргә. То есть, монда җәһәннәмгә әбиләр китәргә кирәк түгел. Үзебезнең регионда или күрше регионнар белән бергә тырышып эшләргә мөмкин, һәм гаиләләргә ярдәм итү кулы сузарга була. Ягъни бу милли проект ул бөтен булган ведомстволарга кагыла һәм барыгыла ошо гаиләләр өчен. Ягъни гаилә ул дәүләттең төп үсеш стратегиясының максаты килеп чыга. Абсолютно дөрес. Ул бит иң беренче башла әйтте. Национальный проект гаилә. Без инде аны язып алдык. Йөтүзеп китте менә күпме гаиләләр. Безнең илдә 20 миллион многодетный гаилә, күп балалы гаилә, 20 миллион гына. Ну, 20 миллион бит әле әз. Күбрәк булырга тиеш иде. 20 миллион. 3 бала без инде хәзер аның безнең указ, президент указы буенча 3 бала булса, күп балалы гаилә була. 3 һәм больше. Яңа указ буенча шулай. Яңа указ буенча. Ну, бит инде күбрәк 3-4 бала. Безнең Гульназ Курманаева 11 бала, ул бит инде легенда России дигәндә. Ул бит алар, ул такие батырлар бик әз. Ну, 3-4-5 бала булсын. Бүгенгә кирәк һәр гаилә триллер икән матур торырга. 3 бала кирәк минимум. Кәмендә. Кәмендә. Аннан инде ничек телиләр. Әйткәндә, Рима Мировна, ошо өс балалы гаиләне федераль кимәлдә күп балалы гаилә итеп танытуды һез бына һәр вакыт безнең тапшыруларга килгәндә лә әйтә киләһегез, талап итәргә кирәк федераль кимәлдә статусын дип. Ниһаять кабул ителде. Кабул ителде. Күзегездә тордыгыз. Бына хәзер нинди кисерештәр был гаиләләр өчен нимә бирә? Федераль кимәлдә күп балалы гаилә ул өс балалы гаилә дигән статус. Бик күп бирә. Иң беренче менә аларга хәзер и пособие, преференции. Менә без әле ике көн элек Smart Садовод шундый форум. Аларга кирәк бирергә шундый теге җир, менә сезгә 6 соты барыгыз. Күп балалы гаиләләр аларны не освоит.
Аларга кирәк ярдәм итәргә загородный йортлар. Инфраструктура Кирәк аларга, бәлки ярдәм итәргә шул йортны төзергә. Күп балалы гаиләләр бит инде ярты гомерен җирдә алар, өйрәнсеннәр балалар, свежий воздухта, үзләре түтәл ясап, бер-ике чөгендә үстерсәләр дә бит ул балаларга үзен тәрбияләшә, мәктәп әнисе, әтисе, ой, минем кызым, улым, менә бит нинди. Ике кеше, бер кыяр, ул балаларга бит зур, менә безне шулай мактыйлар иде. Без китерәбез һәр түтәлдән. Вот, может, шуның өчен дә миңа так приятно было чакыргач смарт-садоводка мин рәхәтләнеп бардым. Без выступать иттек анда, нинди ширләр бәлки булырга тиеш, Анна Андреевна белән круглый столда. Ансы да бар. Менә бүген күп балалы гаиләләргә иң беренче кирәк. Аларга булырга тиеш эш, әтисенә, аларның пособиесенә бар. Укырга ярдәм итәбез анда, собери ребенка в школу, бөтен проектларга без аларны рәхәтләнеп ярдәм итәчәкбез. Чөнки бала ул бит бәхет. Ул менә бала тугач, ул как-то үзеңнең күңелеңдә как-то светло и красиво була. Мин авыр вакытта утырасың теге начмет булып, күп була проблемалар, уже теге язу сызу надоело. Мин все, җитте, мин китәм врач булырга. Папканы ташлап, менәсең, баланың иң беренче тавышы ул бит музыка. Шундай теге крик түгел, первый плач түгел, первый крик, первый звук ребенка. Баланың иң беренче кычкырып җибәрә, матур иттереп. Аның кебек только балалар гына, яшь бәләкәй туган балалар гына шундай тавышта сөйләр. Әнинең күзен күрсәгез, анда мин андый художниклар юктыр да. Шундай матур иттереп баласына күрсәтегез әле минем баланы. Менә шуның өчен безнең балаларга элек бит әйтәләр, нищету разводить. Дөрес түгел. Элек кенә түгел, бүген дә булны күрергә мөмкин. Бала ул зур бәхет. Ул менә кем бала таба, кемнең гаиләсендә шундый бала тавышы, шундый музыка бит ул, бала музыкасы. Аны кирәк күп итеп ишетергә. Һәр вакытта кирәк ишетергә. Шуның өчен без әти-әниләргә ярдәм итәчәкбез. Мин шатланып утырдым, әйтәм, ой, безнең акушер-гинеколог профессиясы, педиатрлар гомерлек булачаклар. Шуңа без бик шатландык. Шулай булганда зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә һәм әлбиттә яңы закондар кабул иткәндә яңы тыуган сабыйҙарҙың тауышы һеҙгә илһам биреп торһон. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Дәүләт Думаһы депутаты Рима Мирҡыҙы Үтәшева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.